Башкорт дәүләт аграр университетының студент-аспиранттары авыл хуҗалыгы өчен күп еллык үлән сорты уйлап тапкан. Мал адыгы кадимгеһенә караганда күпкә яхшырак. Тулырак мәгълүмат киләһе сюжетта. Аграр университет укытучылар менән берлектә Туқранбаш үләннең яңы төрен уйлап сыгарган, ул кадимгеһенән үзенең бейеклеге һәм куелыгы менән аерылып тора. Шулай ук авыруларга ла бик бирешеп бармай ди белгечләр. Ванюша тип исемләнгән үсемлектең яңы төре күп еллык үләндәр батшаһы люцернанан да файдалырак. Хатта корылык булган елдарда ла үлән куе булып үсә, сәскә ата ала. Причина выведения в том, что клевера незаслуженно в последнее время снижается долевое участие в посевах сельскохозяйственных культур, формирует массу, хорошую, устойчивую, по поедаемости занимает лидирующие позиции. В отличие от люцерны, у которой в последнее время снижается семенная продуктивность, устойчивую имеет семенную продуктивность, а это уже говорит о стабильности сельхозпроизводства. Имея собственные семена, вы гарантированно произведете посев и получите продукцию. Яңа төр культура махсус генетик лабораторияла өйрәнелә. Онда селекция эше алып барыла. Төп талаптарның береһе теге яки был сиргә каршы торырлык күп еллык мал адыгын үрсетү ди белгечләр. Стериль юл менән үдебезгә полиморф генды хайлап алау. Һәм стериль юл менән хайлап алгандан һәм киләһе этап булып тора реал-тайм приборы аша карау. Бында инде реал-тайм приборына куела хайлап алынган ген һәм шул прибор ярдәмендә теге яки был үсемлектең ниндәй сиргә дусар булуы мөмкин, үсемлектең үткән вакытында һәм ниндәй сиргә каршы тора алуы турында әйтеп китүе мөһим. Башкортстан галимдарының авыл хуҗалыгы өлкәһенә индергән өлеше югары баһалана. Улар фәнни асыштарын федераль дәүләт теркәвенә индерә килә. Кырыс табигать шартларында үстерү мөмкинлеге биргән Туқранбаш үләннең яңы сорты тиздән республика баҫыуҙарына әсәсләсәк. Гүзәл Эшкинина, Азамат Даянов, Зарема Хисматуллина. Хәбәрҙәр, Башҡортостан.